контент эшләгән кешеләр улар бик күп һәм әлбәттә бүген шундый матбугат саралары улар блогерлар белән дә бәхәсләшә дип әйтермен ки бер майданда эшләйдер һәм әлбәттә ошо медиа контентты матур итеп эшләргә уны үзенең максатлы аудиториясына yetkерү бүген иң төп бурыс дип әйтермен һәм әлбәттә ул сифатлы булырга тиеш һәм без аңлап торабыз ошо базар шарттарында дип әйтик интернетның үскән шарттарда әлбәттә бүген кыйнырак эшләү әмма без бүген яңадан эшләй башламасак яңадан ниндидер үзебезгә форматтар уйлап сыгармасак тирә-яктан карап безнең күршеләр ничек эшләй гомумән Ер шарында ничек эшләп киләләр бүген матбугат саралары артабан үсеш булмаячак чөнки кисәге һымак эшләп булмый кисәге һымак без артабан да дәвам итһәк үзебезнең эшебезне димәк безнең иртәгә кәмәйгәннән кәмәясәк безнең аудитория һәм артабан ябырга гына каласак шуның өчен бүген ошо рынокта калыр өчен үзебезнең матбугат сараларын хаклап калыр өчен ул дәүләт ягыннан да бик зур эш алып барылга тиеш әлбәттә һәм редакциялар үзләре яңа ошо шарттарда яңа эшләр башларга тиеш.